Халкыбыздың ардаклы легендар улдарының бірігі Курайсы Сәсән йырсы Буранбай булган. Ялан Яркәй, Буранбай, Хажгали, Сәлимәкәй һәм башка йыр көйләрнең барлыкка килүен халкыбыз Буранбай Сәсән белән бәйләй. Башкорт фольклорының атаклы каһарман образы Буранбай гаделлек өчен көрәшүче һәм шул юлда яфа сигүче, газап сигүче кеше итеп хүрәтләнә. Бына шуның өчен дә Буранбай халык йөрәгенең түренә урнашкан. Уның тураһында мәңгелек йыр һәм моң туган. Буранбай йырын йырлай алган йырсылар, был моңды уйнай алган курайсылар хаклы рәвештә горурлана һәм мактана алалар. Чөнки был йыр Башкортстаныбыз далаһы күк киң, Уралы күк бөек, халкыбызның йөрәгенә хас булган үзәнчәлек күк ягымлы. Ул йыр моң тыңлаучыларны да тәрән уйландыра, әллә кайда күренгән яктылыкка әйдәй күк. Тәрән мәгънәле, гаҗәп киң диапазонлы, ян титреткес был йыр һәм уның герое тураһында легендалар һәм төрле фаразлар яшәй. Бер сүз белән әйткәндә, уларның Буранбайның гаделлеккә каршы сыгусы һәм дөрестлек өчен газаплануысы итеп хүрәтләнә. Был ысынбарлыкка тап килә. Ә шулай да кем һуң ул Буранбай? Документтар нигезендә уларны сагыштырып өйрәнү һөҗүмтәһендә Буранбайның Коты сулы Һөендүков икәнлеге ачыклана. Уның туган төяге Бөрьян районының Киньябулат авылы, хәзерге Баймак районының Ленин колхозына карай. Был авыл Пугачев полковниги Киньябулат Аликашев хөрмәтенә шулай аталган. 18нче буаттың 60нчы елларына тиклем был авыл Аликаш исеме белән билдәле булып, Бөрьян олысы старшинаһы Аликаш Һөендүков белән барып тоташа. Улдарының олыһы Бикбулат һәм үзе башкортларның 1755 елгы ихтилалында катнашлык иткән өчен язага тарттырылган Бөрьян асабалары икәнлеге билдәле. Буранбайның картатаһы Һөендүк. Шуңа күрә Аликаш Һөендүков менән ул алыс булһа тугандар икәнлеге күренеп тора. Буранбайды ярлы гаиләнән икәнлеге тураһында раслауларны документтар инкар итә. Аликаш Һөендүков та Буранбай Коты сулы Һөендүков тархандар, мираслы нәселдән нәселгә күскән тархан булгандар. 1812 елда Буранбай Котысов җитәкчелегендә 18 гаилә үзләренең яйлаулыгына якын җиргә, абына һез күргән Таналык елгасына, Ымырдак исеме елгасының куйган урынына күчеп утыргандар һәм Буранбай исемендәге авыл барлыкка килә. Буранбайның туганы Ахыл Юнус улы Һөендүков агаһын алмаштырып берничә авылга, атап әйткәндә беренче Кыл, Гаделбай, Киньябулат, Фәйзулла, Сындәүләт, Бахтиярә яки Манһыр һәм Буранбай авылдарын алып, уны йорт старшинаһы итеп билдәләгәннәр. Буранбай авылы Ахыл дип атала башлай. Ул Баймак Елайыр юлында тәүгеһеннән 6 сакрым алыслыкта яткан. Азак уның халкы Таналык, Баймак, шулай ук Киньябулат авылларына таралган. 1920 еллардан соң Киньябулат, ул заманда Иске Киньябулат, бүгенге көнгә тиклем Буранбай исеме белән билдәле. Шуларның берничәһе Киньябулаттан аерылып сыккан авылдар. 1820 елда Себергә хөрелгәс, Буранбай үзе яшәгән авыл тураһында бына нәмә әйткән. Ирәндеккәй тавым, ай яйләвем, ташлап китер яйләү инеме, Таналыккай һуым, әй яйыгым, ташлар гына һуым инеме. Буранбайның туган елын төрле басмала төрлесә күрһәтеп киләләр. Ничек кенә булмаһын, 1816 һәм 1818 еллардагы документтар Буранбай Котысовты 1766 я 1767 елда туган дип раслай. Был аермалык уның кай айда тууын искә алудан килеп чыга. Шуңа күрә 1766 елда уның туган елы итеп алырга була һәм быел уның тууына 230 ел тула. Ә бына быел июнь айында уның туган авылы Киньябулат Буранбайда Сәсәннең тууына 225 еллык тантананы билдәләп үттеләр. Һәм туган елы итеп 1771 елда бик үк дөрес билдәләй алмагандар.
Буранбайдың гаиләһе тураһында бер-ике авыз һүз әйтәйек. Мәдинәнән һәм ул үлгәс, икенче хатыны Тутыйгыштан барлыгы 6 ул калган. Бына улар: Зәүрәт Харунжа булып хезмәт иткән Зөлкарнәй, 1831 елга тикен яшәгән. Поход ясаулы булып хезмәт иткән Нәүшируан, 1793 ел туган. Үрәтник Йеханша, 1799 елгы. Мөхәммәд Ша, 1806 елгы. Әбдел Муталлаб, 3 яшендә вафат, һәм 1819 елда туган Ядир Хуҗа. Сәсән улдарыннан таралган нәфил заттар, Буранбай һәм башка улдарда бүген имин-аман дөнья көтеп яталар. Мин үзем Кутусов Мустафа Ибраһим улы 1946 елда туганмын. Ошы Буранбай ырыуының курбашы һәм авылдан җитәкче булам инде. Кара хакалы, я ак хакалы дейләрме? Ну, минем Буранбайдың улы Ядгар Хуҗа 1819 елда туган. Ядгар Хуҗаның улы Тайып, Тайыптың улы Ибраһим, Ибраһимдың улы Мустафа. 4-нче буыны булып торам. Мин Навширбан Фәзрахман булам. Ошо Буранбай улында туганмын 30 елгы. Минем белүемчә, бүген шәҗирәм ошо Буранбай тукымынан Буранбайдың улы Навширбан, Навширбандың улы Шәйх Ислам, Шәйх Исламдың улы Фәхр Ислам белән Игдисам була. Без Игдисамдан аерылып китәбез инде. Игдисамның улы Исламгол, Исламголдан мин. Безнең шуннан 5нче буын була инде. Буранбаев ырыуының 6-нчы буыны. Bizim балларыбыз 7-нче буынына карай инде. Безнең картатай айтып әйтәйек, Буранбайды бик горур кеше булган вакытында. Сәсәндә ярсыла бик талант ияһе булган инде. Biz Буранбай горурланабыз Буранбай бабайыбыз белән. Алар Буранбай Сәсәндең ырыуы эшсән дә, ярсыла. Bütün яктан да буган уңган кешеләр. Менә Шәйх Ислам Фәрәшит, менә минем бабайым була. Первит кол авылының мәсҗиденең манараһын эшләне 3 улы бар, бер кызы бар, аның 4 балаларыбыз бар. Мин Буранбаева Кафия Зөбәйр кызы булам. Мин Буранбайда килен кеше, безнең балаларыбыз 5нче буын була Буранбайда. Буранбай, Куддус, Нур Ислам, Фәхр Ислам, Зөлкарнәй. Зөлкарнәйдән улы Акназар, мин шул Акназардан хатыны булам. Мин Буранбайда хәзер 35 ел яшәйм, минем 5 балам бар. 40 ел элек мин Буранбай башлангыч мәктәбен беткән искә төшереп, классташларым нисә итеп мине Кашкан улы, Дворян балаһы, полковник балаһы дип үсекләгән әллә хәтердә. Килә вакыт үзгәргәч, действительно Дворян балаһы булуга, полковник балаһы булуга ул яктарын асырга кирәктер әле. Тарихтың асылмаган җирләре байтак. Минем үземдән 2 малай бүген минең юлдан бара, үзем әле полиция начальнигы булып эшләйм Сибай калаһында, званием подполковник. Файзулла Габайдулла оглы Шәйх Исламов була. Минем улымдан, иң бәләкәй улымдан Нурфәйездән улы Буранбай Науширбанов. 11 ай, тәүп тора бу 14нче көн. 14-тендә 11 ай тулды. Иң бәләкәй Буранбай картатларының исемен кушам дип кушты. Үзе заук итеп. Малайы булгачта, менә кызы, менә малайы. Бына шулай киләсәккә олы өмет баглап яшәй Буранбайдың варислары. Буранбайдың хезмәт юлы ла күптәрне кызыксындыра. 1721 елда Буранбай Явай казак булып хәрби хезмәтен башлап ебәргән. 1812 елда уга 14 класслы чин бирелә. Ул яйры гаскәрдә прапорщикка, ә казактар гаскәрендә Харунжи дәрәҗәһенә тиң. Ягъни иң кесе офицер званиен алган. Борын уны обер-офицер дигәннәр. Шулай булса ла, ошо дәрәҗәле Буранбай үзенә генә шәхси дворян исемен алуга хокугы булган. 1809 елдан алып, ул дистанция башлыгы дигән вазифа биләгән. Кантонлык усурында башкортлар яйык буйлап Рәсәй дәүләт сиген хаклаган. Шул елга буйлап ошо сик 5 дистанцияга, ягъни 5 өлешкә бүленгән. Шуларның беренә башкорт хыбайлыларын алып барган һәм 6 ай буена шуларның хезмәтен үтәткән. Шуннан кире алып кайткан. Шул кеше дистанция башлыгы дип аталган.
Был хезмәт, тышкы хезмәт булһа, авылдар, йорт, кантон менән идара итү эске хезмәт дип аталган. 1715 елда Буранбай Кутусов эске хезмәткә күчерелеп, 7 авылга башлык булган йорт старшинаһы итеп билдәләнгән. Хугыш һәм походтарда катнашмаган дип әйтелә уның һәр хезмәтен теркә барган бер журналда. Буранбайдың язмышы ла күптәрде кызыксындыралар. Документтар буенча түбәндәгеләрне ачыкларга мөмкин. Әйтәйек, иң беренче кагыз менә минең алдымда ята. Был документ минең авылдаш, Сыңгыз авылынан чыккан башкорт казагы Сырлыбай Остуров. Алак ул Аскаров булып киткән, Сыңгыздан Абдулмөмин дигән авылга күчкән, алак Мәрәскә киткән. Менә шуннан инде Сырлыбаевтар фамилияһы таралган дип документ менән раслап әйтеп була. Менә ошо башкорт казагы 1811 ел Оренбург губернаторы Волконскийга гаризнама язган. Унда ул 6-нчы башкорт кантоны капитан Аккул Биктимиров халыктан аксая, ришвәт ала һәм халыкка бик изгелекле эшләр кылмай, явызлык кылып ята дип язган. Һәм тикшерү хезмәтендә 11 ел, 12 елда ошо кагыз нигезендә Аккул Биктимировтың кылган эшләрен тикшерү башлана. Эш булай торган. 1711 елда губернатордың әмере буенча ошо 6-нчы кантондың үҙәге Сибай авылы эргәһендә ул авыл ошо кантондың үҙәге була дип әйттек бит инде. Шуның эргәһендә Карагайлы үҙәк дигән ердә бер вакыйга булган. Ошо вакыйга тураһында видео тасманы карап алайык. Әле бына без бүген торабыз эт тоткан һыртында. Бына безнең авылдың тарихы ошо үҙәктән башлана иде. Ул элек аталган Карагайлы үҙәк дип. Ысынлап та Карагайлы үҙәк булгандыр. Чөнки бәләкәй сакта безнең бына был таудар, үҙәктәр буенда Карагай төптәре һаклана ине. Улар һөйләү буенча бында Атайсал авылы булган. Атайсалдың нигезе ошында корылган. Хоңран гына улар бына аска төшеп ултыргандар. Уныһы тарихта билдәле. Шунан безнең тарихчылар була торган авылда Сибаев Мотахарлатай, шунан Биктимир карт Ишкулов була торгайны. Унан һоң Идрисов Утарбай карт була торгайны. Бына уларның һөйләвенә караганда, бына ошо үҙәктә 1812 елда безнең башкорттың 28 полкы булып французларга каршы һугышта катнашканлыгы безгә билдәле. Бына шуның 6-нчы полкы безнең ошо Карагайлы үҙәктә формировация ителгән. Был полк дигәндә 1811 ел йыелган Карагайлы үҙәк янында. Димәк, ватан һугышына хәзер 1 ел элек. Ул 1000 кешенән торган. 6-нчы полк был тирәлә төзелмәгән. 12 ел бында 14-нчы полк төзелгән. Һәм Парижга тиклем барып җиткән ошо гаскәр. 1811 елда ошо Карагайлы үҙәк эргәһендә 1000 кешенән резерв команда төзелгән. Был команданы көнбайышка, сик хакларга, чөнки Наполеон Францияга күрше тирәләрдә һугышып ала башлагас, Рәсәй гаскәренә ярдәм һавайлар ебәргә булганнар. 11 ел аслык булган, йотлык елы булган. Чөнки уңыш булмаган, бесән дә булмаган, аттар йонсу булган. Шуның өчен ошо 1000 кешенән торган команданы ничек тә булса хаклап алып калыр өчен, көнбайышка ебәрмәс өчен хәбәрләшкәннәр. Ошо полктың тибетәге команданың командиры итеп, дистанция башлыгы итеп Буранбай Кутусов билдәләнгән. Һәм уның янына Оренбургдан бер курьер килеп төшкән. Уның фамилияһы Михайлов.
Мин Соколовтан, дей. Кантон башлыгы Аккул Биктимировтың дусы Соколов мине ебәрде, менә ашы хатты укыгыз дигән. Һәм унда үзенең тәкъдимнәрен индергән. Әгәр дә һәрбер халдаттан, һәрбер хыбайлынан 6 хум акса йыгагыз, бөтәһе 6000 акса йыйып бирһәгез, ошо резерв командасын Көнбайышка ебәрүдән коткарып алып каласакмын дип сүз биргән был хатта Соколов. Буранбай әлбәттә буны үзе хәл итмәгән. Ул киткән Аккул Биктимировка, ул кантон башлыгы, һәм Аккул Биктимиров аксаны йыгыз һәм Соколовка ебәрегез дигән Михайлов аша. Ысынлап та 1000 кешенән 6 хум акса йыгылган. Был аксаны йыюда Буранбай, уның менән бер үк хезмәттәше Ибраһим Айсуаков, ул Иске Сибай авылы егете, уның атаһы Айсуак Сөләйманов булган, уның атаһы булган Мотай, һәм ул старшина булып хезмәт иткән заманда 1755 елгы ихтилатларда катнашкан кешеләр булган. Билдәле фамилия, Тархандар тукымы булган. Һәм тагын да 1712 елгы буласак хугышта 14-нче полк командиры булып хезмәт иткән Юлбарыс Бикбулатов та булган. Менә булар шул 1000 кешенән 6 хум аксаны йыйып Соколовтың кешеһе Михайловка тоттыргандар. Һәм ошо инде судтың башлануына сәбәп була. Һәм 11-нче елдың алагында, 12-нче елдың башында хугыш башланганга тиклем суд бара. Хугыш башланып киткәч, был суд эше озакка сузылган. Хатта 20-нче елга тиклем дәвам иткән. 16-нчы елдан алып 20-нче елга тиклем был эш үрдә башкалала сенатта каралган. Ул инде правительствующий сенат дип атала. Менә был тикшерү хөкүмәтенә нәмәләр асыла. Аксаны йыйып Михайловка тапшырган бер кешелә ул аксаны алмаган, үзләштермәгән. 6000 аксаны тулыһынча Аккул Биктимировка тапшыргандар. Һәм ул инде бер өлешен шул үзенең иптәшенә, дустына дип әйтәйек, Ырымбурга Соколовка ебәрткән. 16-нчы ел суд хөкүмәтендә Аккул Биктимировтың әмере буенча йыелган акса кантон башлыгы Соколов тарафыннан үзләштерелгән дип әйтелгән. Һәм аксаны йыйып бирүче Буранбай, Ибраһим һәм Юлбарыс судка тарттырылган, хөкем ителгән, чөнки улар ризалык биргән дип, акса йырга ризалык биргән, шуның өчен улар да судка тарттырыла. Хөкемтә нисек судтың Аккул Биктимировты ошо аксаны йыюга буйрук биргән өчен, тегеләрен инде ризалык биргән өчен дип шиндәреннән бушатылып, шул шиндәргә булган грамоталарын ошо Сибай авылы эргәһендә майданга халыкты йыйып, сход үткәреп, күрше авыллардан йыйып, уларның шиндәренә булган грамоталарын тартып алгандар һәм сенаттан килгән кагыз ошонда укылган. Уныһы 20-нче ел булган инде. Был кагызда шулай дип әйтелгән: Аккул Биктимировты элекке кантон башлыгын, ул 12-нче елга тиклем кантон башлыгы булган, һәм унан уның улы Абдрахман уның урынын алган. Һәм Абдрахман Аккул улы Биктимиров бөтә атаһынан да, Буранбайдан да, Ибраһимдан һәм Юлбарыстан шул грамоталарны тартып ала. Һәм шул көндә уларны Верхний Уралга ибәрәләр. Верхний Урал ул вакытта өйе башкалаһы булган. Һәм шунда төрмәгә ибәрелгән. Менә бұл хәл инде 20-нче елдан булган яй айында. Улар барып урнашкан Глазунов дигән отставкалагы офицердің фатирына урнашкандар. Бұл фатирда Буранбай аягым һыҙлай тип беразна буена өйдән сыҡмай яткан. Һәм шулай итеп һаҡсыларҙың аны 4 һалдат һаҡлаған, анда Ибраһим һәм Буранбайҙы, Юлбарыс Бикбулатов юлда ҡасҡан һәм уны аҙаҡ тапмағандар. Уның яҙмышы беҙгә билдәһеҙ булып ҡала. Әйтергә кәрәк, 1812 йылғы Ватан һуғышында 14-нче башҡорт һыбайлы полкы менән командалыҡ иткән. Һәр полктың 2 командиры булған, береһе
рус офицеры булган, я казактан, я гаскәри хезмәттән, һәм Юлбарыс Бикбулатов батырлыклары өчен 2 көмеш медаль алып кайткан кеше булган. Менә шулай булуга карамастан ул судка тартылган. Гаепһез югалган. Менә ошо фатирда, Глазуновтың фатирында ятып, шулай итеп Буранбай һәм Ибраһим солдаттарның, хаксыларның һизгирлеген юкка чыгаргандар һәм 24 июнь көне төндә каскандар. Адак Буранбай тотылгас, был хәлде нисегрәк аңлаткан. Шундай бер кагыз бар. Был кагызда ул тотылгас, менә 22 елда ул тотылгас әйтеп биргән. Ни өчен был фатирды ташлап киткәнне? Ул инде нишләптер фатирдан сыккайным, казактар мине тотып алды һәм Казакстан далаһына алып киттеләр дигән. Был буш хәбәр. Был дөреслеккә тап килмәй. Чөнки июньнең адагынан алып, декабрьнең уртаһына тиклем ул Башкортстанда булган. Хатта уеның авылында булган, Буранбайда булган. Ахыл Юнусов та хатта сәйсеп утырганын күршеһе yetkirгән. Шул югары органнарга. Адак инде белнеүенсә, ул аңлы рәвештә каскан, чөнки был гавелһезлек дип уйлаган. Ысынлап та Акыл Биктимировка был дөреслек дөрес булып сыкка һәм шул гадел хөкем итәләр Себергә җибәрү турында Буранбайга, Ибраһимга был гаделһез булган. Был ысынлап та менә текстта күренеп тора. Буранбайга нахак бәла төшеп, Себердәргә китте баштары. Я булмаһа, үзенең авызыннан әйттеләр, бер ерда ялган ялаларды ябып миңа ебәрделәр, Себер күрә алмай дигән. Тимәк, гаделһезлекте, гаделһезлеккә каршы, гаделһезлекте таныган һәм шуның өчен каскан властьлардан. Әйтергә кирәк, менә ярты ел буена Башкортстан, тарихи Башкортстан yerində, Кинел буенда, Тук елгаһы буенда, Үзән елгаһы буенда касып йөргән. Һәм уны эзләү буенча, әйтергә кирәк, документлар хакланып калган. Мәсәлән, 9-нчы Башкорт кантоны, ул Ырымбур уездында урнашкан кантон, Каһарман Бурангулов, Бурангул Куатовтың улы, Ясауыл, менә нәмә тигән. Һез губернатор Галияновтарның боерыгы буенча Тук, Үзән, Кинел елгалары буенда Верхновалдан каскан Ибраһим Айсуаков һәм Буранбай Тусовты эзләү бер ниндәй дә һөҗүмдәгә килтермәне дигән. Менә беренче уның губернаторга рапорты һәм менә икенче рапортта. Шулай ук уны эзләү һәм был 2 каскынды эзләү бер ниндәй дә һөҗүмдәгә килтермәне дип әйткән. Халыкта шулай ук күренекле сәсән Мөхәммәтша Бурангуловтың язмаларында Каһарман кантонды Буранбайның яклаусыһы итеп язган. Менә бында инде ошо кагызларда күренүенсә, Каһарман кантон бәлки Буранбайга булышлык иткәндер дип уйларга кала. Артабан Башкортстан yerində озак йөргәндән һуң ул Казак далларына сыгып киткән. Ибраһим Айсуаков турында бер ниндәй дә кагыз хакланып калмаган. Уның язмышы билдәһез. Ә менә Буранбай 20нче елның адагынан алып, 21нче ел һәм 22нче елның яй айында төрле ердә казактарның Сенким дигән ыруының султаны Абдулфәйез Юлбарисов та була һәм унан губернаторга ярлыкау һорап язылган хат алып, уның хатыны Арынғазынан да хат алган һәм Ырымбур ягына юл тоткан. Илик дигән ныгытма эргәһендә элек унда башкортлар тот ташыгандар, унан Илик тоды, бик һәйбәт тод. Һәм ошо ныгытманан туп-тура Ырымбурга китергә уйлаган. Ләкин шул Илик ныгытмаһының коменданты элек таныш булган.
төнге хезмәттәш, ошо тирәлә элек хезмәт иткән булган ул. Яйык, Урал елгаһы буйлап башкорт һыбайларын шунда хезмәткә алып барган, шул хезмәттән алып кайткан, шуның өчен дистанция башлыгы дип атаганнар Буранбайды. Һәм шул комендант Буранбайды таныган. Тотып, Ырымбурга губернаның баш калаһына алып килгән. Һәм ошында уны ябып куялар. Менә документтар бар шундай. Уның улы Зөлкарнай Буранбаев губернаторга ул заманда эссен булган 22 елда Петр Кириллович эссенге мына язган һораунамәһе. Менә шу һораунамәлә атайым бик сирле, авыру, аягы һыҙлай, күҙе һуҡрая бара, бик ябыҡҡан, йонсоған, шуның өсөн өйгә ҡайтармаҫһығыҙ микән? Берәҙерәк тәрбиәләгәс, киренән Ырымбурға төрмәгә алып килермен тигән. Ләкин губернатор уға риза булмаған. Менә тагын бер шундай ҡағыҙ бар. Ақыл Биктимировтың улы Әбдрахман әйттек бит инде, кантон башлығы булып киткән тинек. Һәм ул губернаторға Эссенға һораунама менән мөрәжәғәт иткән. Менә 6-нчы башҡорт кантонының башлығы полковой сотник дигән Әбдрахман Ақыл улы Биктимировтан һораунама, прошение килгән. Ошонда атаһының ҡайҙа, нисек хеҙмәт итеүе тураһында һәм менә мәсәлән 1788 елдарда Швецияға ҡаршы һуғышта башҡорт һыбайларына бергә һуғышта ҡатнашҡанлығы турында яҙған. 1805-6-7 йылдарда Польша һәм Пруссия ерендә Францияға ҡаршы һуғышта, Рәсәй ул ваҡытта шул Пруссия менән союзда Францияға ҡаршы һуғышҡан булған. Анда беренсе башҡорт полкы булған һәм шунда Ақыл Биктимировта булған. Һәм менә 1798-дән алып 1817 йылға тиген кантон башлығы булып, Рәсәйгә тоғры хеҙмәт итте. Шуның өсөн минең атайымды ярлыҡҡағыҙ, ул бик ҡарт, 82 йәштә, һәм уны Себергә ебәреү мөмкин түгел һис тә тигән. Һәм ошо ҡағыҙға Эссен ыңға яуап биргән, һәм ул һөргөнгә ебәрелмәй ҡалған. Ләкин 1828 йылда вафат булып ҡалған Ақыл Биктимиров. Менә шулай итеп, кеше ҡылған яуызлыҡҡа башҡалар, ғәйепһеҙҙәр яуапҡа тартырылғандар. Артабан Буранбайҙың яҙмышы тураһында бер ниндәй ҙә мәғлүмәт юҡ. Әйтергә кәрәк, халыҡта төрлө фараздар йәшәп килә. Берәүҙәр әйтә, ул ауыҙ көнсығышта вафат булған тип. Ә менә әле барған ошо Буранбайҙың тыуыуына 225 йыллыҡ билдәләп, Баймаҡтар билдәләү ваҡытында Хәйбулла яғындағы Иҫәнгилде ауылынан уның шунда Буранбай күмелгән тигән уй менән, бер фараз менән, уның изге тупрағын алып килеп, Буранбай ауылында һәйкәл асҡан ваҡытта шуның нигеҙенә һалып ҡуялар. Был да фараз. Бынан тыш әйтергә кәрәк, ул эйек, оло эйек, кесе эйек буйында, хәҙерге Күгәрсен Дейекменде районда элек йөрөгән һәм шунда үлеп ҡалған, хатта ғаиләһе булған, баласағалары булған, имеш-мимештер һуғыштан алда һәм һуғыштан һуң уның ейәндәре ауылға, Буранбай ауылына килеп йөрөгән тигән һүҙҙәр бар. Нисек кенә булмаһын, уның тураһында, яҙмышының нисек тамамланыу тураһында мәғлүмәт, рәсми мәғлүмәт юҡ. Шуның өсөн фараздар йәшәүен дауам итә. Ә Буранбай исеме йырҙа, халыҡ күңел хәтерендә йәшәүен дауам итә. Бына быйыл, июнь урталарында, Бөрйән ырыуы ҡоролтайы аҡһаҡалдары, Әмир Сәғәфәров етәкселегендә, Ленин колхозы етәкселәре, Буранбай ауылы кешеләре, арҙаҡлы шәхесебеҙ, ҡурайсы, йырсы, Сәсән Буранбай Ҡотосовтың оло датаһын, уны иҫкә алыу, хәтер көнө ҙур әҙерлек менән, оло хөрмәт менән уҙғарып ҡуйҙылар. Өфөнән оло ҡунаҡтар да саҡырылған. Улар араһында Башҡортостан Республикаһы Министрҙар Кабинеты рәйесе урынбаҫары Хәләф Ишморатов,
Бүтән дөнья башкортлары курултайы башкарма комитеты рәисе профессор Нияз Мажитов, академик Гайса Хусаинов, профессор Салават Галиндар бар. Уларды Буранбай халкы икмәк туз менән ихлас каршы алды. Һәр ара, нәсел нәсәп, үз тирмәләрен корган, уларды матур яһазландырган, шәҗәрәләрен дә күрһәтеп куйгандар. Бигрәктән Буранбай сәсәнде искә алу хөрмәтенә был яһәттән үз осталыктарын Гыбайдуллиндар, Байрамголовтар, Алтынбаевтар, Аралбаевтар, Котосовтар күрһәтте. Буранбай сәсәнде искә алу көне уга һәйкәл асу менән башланды. Буранбайдың сәсән, йырсы, курайсы, ямгыять эшмәкәрлеге тураһында Әмир Сайгафаров, Баймак район хакимияте башлыгы Илшат Сиддиков, академик Нияз Мажитов, Халаф Ишмуратов үз һүзләрен әйттеләр. Ни өчен халкыбызның арзаклы улдарын моны ошо һуңгы елларда гына без аларны киренән әйләндереп кайтара алдык. Чөнки ирек дигән әйбер бездә булмады. Бына һуңгы 5 ел эчендә генә үзебез ирек яулап алгас, суверенитет яулап алгас, үзебезнең президентыбыз Рахимов Муртаза Губайдулла улының политика аркасында арзаклы шәхесләребезне яңадан кайтарабыз, тарихыбызны тергедәбез һәм төрле халкыбызның яңа битләрен асабыз. Буранбай сәсән Исәнгилде авылында ерләнгән дигән фараздан сыгып, уның изге тупрагын да алып кайткандар. Шул турала билдәле мәгариф эшмәкәре, крайди актив иранучысы Рамадан агай Утагулов бына нәмәт ине. Мен шуны әйтәһем килә, бunda әйтеп үттеләр инде. Буранбай сәсәнде без менә 225 елдан һуң каскынлыктан үзенең йөренә, авылына килтердек. Бұл шатлыклы хәбәр. Буранбай сәсән безнең илебезгә, авылыбызга кайтты яңадан. Буранбай сәсәндең хәтер көнен үткәрүнең әһәмияте тураһында уны оештыручылардан Раул Кусты фәһемле һүзләр әйтте. Бұл сараның иң төп максаттары булып, үтеп килгән яшь буынды милли рухта тәрбияләү, башкорт халкының патриоты итеп тәрбияләү турайны һәм шулай ук башкорттың геройы дип әйтәбез инде, сәсәне, импровизаторы Буранбай сәсәндең исемен мәңгеләштерү турайны. Агзам Удаман Раул Кустының һүзләрен куәтләне. Киләсәктә без экономиканың насар булуына карамай, һәр вакыт халыктың производство менән бер рәттән үзенең культура ягында, хезмәтләре ягында торасакбыз. Буранбай сәсән Кутусовтың тууына арналган был олы датаны билдәләү һәм уны узгаруга күп көч салган Әмир Сайгафаров был сараның тәрбияви әһәмиятенә басым яһаны. Йырынданың иң төп максаты байрам итү түгел, арзаклы шәхесебезнең исемен халыкка yetkерү, баласага белһен, яшьтәр белһен дигән максат ине, тәрбияви максаты зур ине. Буранбай ижадын төрле яклап өйрәнүче галимдар, академик Гайса Хусаинов һәм профессор Салават Галиндар үз фикерләре белән уртаклашты. Минең уемса Буранбай Котосов ул ысын мәгънәһендәге зур тарихи шәхес. Бердән ул коры сәсән кеше генә түгел. Уның безнең Башкортстанның, башкорт халкының тарихында билдәле бер урыны бар. Ил батыры. Икенче, ул шулай ук билдәле җәмәгать эшмәкәре, ул башкорт старшинаһы. Менә ошо хәлләрне генә күз алдына килтергәндә лә ул безнең тарихта урын ала торган шәхес. Икенче инде аның ижады, сәсәнлеге, ул курайсыла, ул йырсыла, ул йырсыгарусыла. Буранбайдың менә күпме кеше Буранбай йырын башкарды, йырланы. Улар берһен-берсе кабатламай. Нәмәдер ниндидер яңалык өстә, ниндидер тембр өстә. Шул Буранбайның кат-кат кабатланып торуы бер дә ялкытмай, киресенчә ниндидер шул үзенчә тулкын булып агыла кебек шул Буранбай йыры. Буранбайдың тарихын без һуңгы вакытта гына асыкланык.
Әгәр дә ошо хәтле, бынан бер 10 ел элеккә хәтле бит Буранбай хакында уның йырдары буенча гына хөкем итһәк, хәзер инде бит Буранбайның тормышына бәйле күп кенә нәмәләрне беләбез. Әле Буранбайның тормышына бәйле күп кенә нәмәләр әле безгә асыклаһы бар. Менә мин бер генә мисал китерәм. Буранбай хакындагы легендаларда, йыр тарихтарында, бигрәк тә теге Мөхәммәд Шабурангулов язуы буенча. Мәсәлән, уны озак кына елдар каһарман кантын курсалап торган. Был ыстынмы, бушмы? Әйдә уның йырына килгәндә, уның йыры бит мәшһүр йыр. Уны йырлаусы, йырсы бик кирәк. Аның бит диапазоны 2 октавына ашуырак ашып китә. Буранбайдың һүрәтен нисек эшләү турасында рәссам Рим Хамитов бына нәмәләр әйтте. Буранбай авылларының карттары, Кутусовлар, тукымнары ла атайым әйтә торган безнең агайлар улар. Мин бәләкәй сактан Буранбай авылында яшәп үткәч, шул образды уйлап, бер общий образды алайым дип, күп картларды карап, Кутусовларның фотографияларын караным күп. Шунан общий образ алып, төрле вариантлы рәсемнәр төшереп, шунан шул портрет килеп сыкты инде. Азак ustalar үз талантын күрһәтте. Буранбай йырын айрым башкаручылар да, күмәк йырчылар да үз һөнәрен күрһәтте. Курайсылар да бәйгенән калышманы. Шагыйрь Буранбай Искужин Сәсәндәр бәйгеһен асып ебәрде. Буранбай Сәсәнгә арнап яшь шагыйрьләр үз шигырьләрен укыны. Мөнәҗәт, бәйит әйтүсләр дә булды. Бәләкәсләрнең тыпырдатуы, яшьләрнең өйгә басулары халык күңеленә ятышлы булды. Яшьләрнең талантына халык дәррәү кул сапты. Шулай итеп, халкыбызның арзаклы улы Буранбайды искә алу хәтер көне Сәсән йырсы Курайсының исеме йырда халык күңелендә яшәвен дәвам итүен тагыла бер тапкыр расланы.